Исәмсез хөрмәтле халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Без бүген безгә күрше булган Чувашия Республикасы турында, аның мәдәнияте һәм милли музыка уен коралы турында сөйләшәбез. Хәзер Чувашия Республикасы турында бераз мәгълүмат. Чувашия яки Чувашия Республикасы Россия субъекты. Баш каласы Чебоксар шәһәре. Көнчыгышта Татарстан, көнбатышта Түбән Новгород, төньякта Мари-Эл, көньякта Ульян өлкәсе һәм көньяк-көнбатышта Мордовия Республикасы белән чиктәш. Республикада төп халык чувашлар һәм руслар. Татарлар 3нче урында. Рәсми тел христиан дине һәм аларның чуваш традицион мәҗүсилек дине дә бар. Чуваш теле төрки телләр гаиләсенә керә. Әгәр татар теле төрки телләр гаиләсенең Кыпчак төркеменә керсә, инде чуваш теле айрым булган Болгар төркеменә керә. Инде без бүген чувашларның традицион музыка уен коралы турында сөйләшербез. Ул уен коралы шыбыр дип атала. Шыбыр яки шапар. Бу волынканың бер төре. Волынка дигәч без беренче чиратта Шотландия халкын күз алдына китерәбез. Ләкин шотландлар бу уен коралын Highland Bagpipe дип атап йөртәләр. Тәрҗемә иткәндә ул торбалы тау букчасы дип тәрҗемә ителә. Ләкин әйтергә кирәк, дөньяда, бигрәк тә Европада бик күп халык бу уен коралында уйный. Һәр халыкның үзенең атамасы һәм үзенең традициялары. Әйдәгез әле барлыйк әле нинди халыкларда уйныйлар. Белоруссиядә волынка, дуда дип атала. Литвада лабанора дуда. Армениядә паркабзук, Грузиядә гудасtviri, Франциядә мюзет дип атала. Италиядә зампония, Ирландлылар бу уен коралын Ilian Pipes дип атыйлар. Болгарлар гайда дип атыйлар. Шулай ук Эстониядә торрупиль, Молдовия һәм Румыниядә чимпа, Германиядә закпфайфе һәм дудельзак дип атыйлар. Әйтергә кирәк, бу уен коралында кайбер төрки халыкларда уйныйлар. Мәсәлән, казакларда Желбоаз дип атала бу уен коралы. Шулай ук Азәрбайҗаннар уйныйлар. Азәрбайҗаннарда тулум яки тулум зурнасы. Күрәсезме, менә инде төрки атамаларда килеп чыга башлады. Төрекләрдә бу уен коралы төрекләрнең кайбер регионнарында гайда дип атыйлар. Әйтергә кирәк, бу уен коралында безнең татарларда уйнаган. Бу уен коралы шулай ук шыбыр дип аталып йөртелгән. Бу яктан караганда бу уен коралын инде региональ уен коралы дип атарга кирәк. Чөнки кайбер финно-угыр халыкларда уйнаганнар, Мари-Элларда, Мордвалар, Удмуртларда уйнаганнар бу уен коралында. Инде төзелеше, ясалышына килгәндә, бу уен коралы катлаулы хайран. Уен коралының корпусын, куыгын дип әйтәбез, ясыйлар үгезнең яки сыерның куыгыннан, сидек куыгыннан яки сирәгрәк ашказаныннан ясыйлар. Инде аның 3 көпшәсе була, 3 трубасы була. Беренче көпшәсе бу һава рәбез, менә шушы куыкны һава тутырыр өчен кулланыла. Икенче көпшәсе һәм икенче, өченче көпшәсе бу тавыш чыгара торган көпшәләр. Беренче көпшә, мәсәлән, анда 3 уен булса, бу бурдон тавышларны уйнар өчен, икенче көпшә инде көй уйнар өчен, анда күбрәк уеннар була. 4 яки күбрәк тә уен булырга мөмкин. Шушы көпшәләрнең башына сыерның мөгезен беркетәләр, бу инде тавышны көчәйтер өчен уңайлы. Һәм шушы уен коралының телен ясыйлар яки төрле камышлардан, яки ясыйлар каз яки үрдәкнең каурыеннан. Инде бу көпшә уйнасын өчен, уен коралы уйнасын өчен шушы куыкны җүешлиләр. Җүешләгәч, инде аның формасы тиз үзгәрүчән була. Димәк, музыкант терсәге белән тотып тора, һаваны өрдерә, бер куышка һаваны өрә,
өреп тора, инде икенче һәм өченче көпшәдә ул көй уйный. Димәк, көй бер туктаусыз, өзлексез рәвештә уйналына. Менә шундый бик кызыклы музыка уен коралы. Шыбыр уен коралы чуашларның иң танылган, яратылып уйналынган милли музыка уен коралы. Бу уен коралының тарихы ерак мәҗүсилек чорына барып тоташа. Элекке вакытта бу уен коралын төрле усал ияләрне куу өчен кулланганнар. Шулай ук язгы кыр бәйрәмнәрендә мәсәлән сабан һәм җир кушылу йоласында кулланганнар. Шыбырчыларны хөрмәт иткәннәр, яратканнар һәм хәтта курыкканнар. Ни өчен? Чөнки бу музыкантлар ниндидер илаһи көчкә ия дип уйлаганнар. Инде аларны һәр вакытта төрле мәҗлесләргә чакырганнар. Бигрәк тә туй бәйрәмнәрендә алар бик кирәк булганнар. Мәсәлән, кияүне киленгә озата барганда шыбырчы атка утырып, шыбырда уйный торган булган. Әгәр туйда берничә шыбырчы була икән, димәк, алар һәр вакыт ярыша торган булганнар һәм инде тамаша җыя торган булганнар. Инде хәтта чуашларның халык иҗатында шундый әйтеме дә сакланган. Туйдан соң шыбырда уйнамыйлар. Димәк, туйда шыбырда уйнап арыгачтан соң инде көн күреш эшкә күрешә торган булганнар. Миңа Чувашия Республикасында узган Ясна музыка исемле фестивальдә катнашырга насыйп булды. Фестивальнең бер көне Ясна исемле этнокомплекста узды. Бу этнокомплекста төрле республикалардан килгән музыкантлар, осталар үзләренең осталыгы, тәҗрибәсе белән бүлештеләр. Бу фестиваль Президент Мәдәни инициатива фонды ярдәмендә оештырылды. Һәм инде миңа анда төрле музыкантлар һәм бигрәк тә Николай Андреевич Фумериков исемле оста уен коралларын ясаучы, тарихчы музыкант белән танышырга насыйп булды. Ул инде менә чуашларның шыбыр уен коралы белән таныштырды һәм уйнап күрсәтте. Әйдәгез әле, бергәләп карыйк, бергәләп хозурланыйк. Бик зур рәхмәт, Николай Андреевич. Киләсе сәхифәләрдә дә сез безне башка милли уен кораллары белән таныштырырсыз дип уйлыйм. Инде әйтергә кирәк, шыбыр уен коралын, гармон яки башка заман уен коралларын кысырыклап чыгара. Бу кызганыч Чуваш халкына гына кагылышлы түгел, бу татарларга да, башка республикада мондый күренеш күзәтелә. Ләкин шулай да, менә шундый Ясна музыка исемле фестивальләр аркасында, төрле активлык аркасында мондый уен кораллар саклана. Инде музей диварларыннан төшеп, кешеләр уйный башлыйлар. Инде шушы нотада мин үземнең сәхифәне төгәлләрмен. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.